безнең гаиләбездә гаять матур һәм шатлыклы тантана. Үзенең яшьлек таңында килгән гүзәл, ширик гасыр, 25 яшьлек матур юбилеен яраткан тормыш иптәшем, сөекле әнкәем, газиз киленебез Ульбекова Раилә Фәрит кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны сөекле тормыш иптәше Марат, кызы Самирочка, кайнанасы Сания, кайнатасы Мөтәссим, Ринат белән Лилия, племянницасы Диния котлап, җылы теләкләребезне җиткерәбез. Якта айдың яга тугач, аның матурлыгына сокланабыз. Тула барган саен аның яме тагы да арта. Менә татлы хатынымның хәзер сыкланып туя алмаслык гүзәл гомер мәле. 25 яшьтә ул тулып пешкән алма шикелле бик гүзәл. Яшь булуына карамастан, гаиләбезне барлыкка китергән мәлдән бирле сөенеп туя алмыйм. Тырыш, акыллы, сабыр, төпле акыллы булган хатыным балабыз Самирочкабыз өчен олы хәрефтән әни була алды. Менә әле 25 июль көнне генә Самирочкабызга 1 яшь тулды. Кайнана-кайнатасы өчен үз балалары сыман бик якын булган киленнәре дә ул өстәвенә. Әти-әни дип кенә ихтирам белән генә эндәшеп, ул аларның күңелләрен яулады. Шуңа да алар да кызым дип кенә эндәшәләр. Өйдә пөхтәлек, матурлык яраткан хатыным һәр вакыт нидер эшләргә омтыла. Куллары белән пешергән тәмле ризыклары гына ни тора. Без барыбыз да анардан бик канәгать. Татлы алмам, яраткан хатыным. Безнең әле бергә атлар гомерләренең башы гына. 25 яшь ул 2 тапкыр кабатланмый торган күркәм гомер мәле. Алда әле алтының бик күп вакыйгалар, яңадан яңа ачышлар көтә. Гел бергә булып, кулны кулга тотынып, бар авырлыкларны да җиңеп, икәүләшеп мәхәббәт диңгезендә yüзик җимешем. Минем сиңа булган мәхәббәтне сүз белән генә аңлатырга бик авыр. Синең һәрбер хәрәкәтең, әйткән сүзең, ягымлы елмаюың күңелемә рәхәтлек сала. Әлдә ярый Хак Тәгалә сине үз юлында очратырга мөмкинлек биргән. Сине очратмасам, чын хиснең нәрсә икәнен аңламаганда булыр идем. Татлы балабыз өчен дә, әти бәхете татый алганым өчен дә зур рәхмәт сиңа. Синдәйләр миллионга бер була торгандыр. Бәхетебез ашсын, ташсын, арабызга начар кеше сүзе, кеше күзе кермәсен. Мин сине бик яратам, алтыным. 25 яшең белән кытларга җыелыштык. Иң күркле сүзләрне генә табырга дип тырыштык. Тик синең гүзәллегеңә тиңләнә алмас һичтә. Сыкланып сиңа карыймын хатыным иртә, кичтә. Йөрәгемдә булган хисем дөрләп яна ялкындай. Бераз гына күрми торсам, кышлар җитә салкындай. Котлы булсын юбилеең, теләгебез исәнлек, бергә яратышып 100 яшеңә җитәрлек. Кадерле Раилә, яраткан тормыш иптәшең һәм гаилә әгъзаларыгыз юллаган бар теләкләрдә чынга ашсын. Музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Алтаңнарның сүйін орын сиңа бүләк итәм туган көнеңдә. Сөйіп үтсен гомер юлың, нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Үзгән чәчкә бүләк итмим сиңа, бүләк итәм җаным җылысын. Бәхетләрнең юллар алып килсен, синең өчен иң алысын. Туган көнеңә
сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Күңелеңдә һәр чак язлар булсын, чәчәк атсын сөю гөлләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гөл шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем.